Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün söyleyip bitesi sözlerimiz bular Allah'ın rahmeti bilen balalar hakında. Balalar hakında, alarının terbiyesi hakında, hem de indi balalarının bizning için yakınlığı hakında. Ne için diye beytem, muhtaram kardeşler, elbette Müslümanlar arasında bu aybir görünmüyor. Lakin şulay da soңгы vakitlarda bulsun çit ilde bulsun bizde balalarga karata начар münasebetler görüne başladı. Amerika'da etiyenisi, ugi etiyenisi balаны kişlep yaşaganlar neçe yıl boyu. Ya bulmasa şuluk Amerika'da özlerinin balalarını atıp ötürgen eti kişi. Ya olmasa bizde şulay bir özlerinin balalarını ötürgen en iyi kişi. Ya bulmasa ötürge tilegen eti bilen en iyi kişiler. Mine şular habik yaş bizge iştile başladı. Ne şuna göre de muhtaram kardeşler, balalarının hakkı turunda bugün sileşip gitsek eti ezerek. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de ayette Bismillahirrahmanirrahim. El-malu vel-benune zinetul hayatid dünya. Mal hem balalar bu dünyanın bizekleridir. Allah Teala ayette. Şundan da mene şuşu bu dünyada balalarını bizek itip tıyudan, bizek itip kuruden kişi toktasa, demek indi muhtaram kardeşler, ol bu dünyanı tanudan çığa degen söz. Bu dünyanın rahatligin, bu dünyanın iminligin, bu dünyanın maturluğun ol kişi tanımay başlay. Eğer de balalarını şulay bit ol bizek itip tanımasa. Muhtaram kardeşler, yaşarın batıran tugul. Balalarını hazırki vakitte eni ağırlık itip kabul ite. Bala hatın balaga olsa elek kuanalar idi şulay bit. Hazır nersen işiler? Hazır barçılarlar, kuanmaylar hazır. Ot hazır bala taptırga kerek, подгузник теневой жылый. Дегесе мынсы iş акча kerek. Tağın hatın zarlana başlay, ham başkası. En birinci kilgen uyları şuşular kişilerin hazır. Muhtaram kardeşler, eğer de bala dünyaya kilse, kişi hazır şuşu balam tuğdu deyip, ol Allah Teala'ya şükür kılmay. Ol nişli? İşe başlay. Bebi tepiyin cevap başlay. Şulay bit. Брат наға жоғала ol. Брат наға жоғала. Выпадает из межпространственного континуума деп айтегенде. Шулай бит. Ol yoqqa чыга. Ol шепери иге кайтканы да yok. Мен исем кошорга келгеним бар шулай. Иде әтисе yok. Утыра хатын үч бала белән кичкенәсе туган инде. Исем коштык балага. Мәтем әтисе каясың. Әтисе бәйрәм итеп йөри. Анан кайтып кирде. Китер алдыннан исерик келиш. Кайтып кирде белән бәйрәм итеп йөри бала туганын. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяга туган балаларыбызны Аллаһ Тәгалә әйтә шушы дөньяның ул бизәге ди. Әл-мәл вәл-бәнун, мал һәм балалар. Менә булар икесе юкка гына килми, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә малы булган кеше, акчасы булган кеше ул бала тели башлый. Менә кешеләр байлар бар шулай бит. Байлар бар. 50 яшьтең теге ягына узгач, аларның балалары булмаса, алар борчыла башлыйлар. Хатын картайган, бала юк, шулай бит. Акча, мал муеннан. Кемгә калдырырга? Варис юк. Шуннан соң алар эзли башлыйлар икенче хатын. Беренче хатын каршы инде шулай бит. Шуннан соң барлыкка килә башлый читтә балалар. Читтә балалар барлыкка килә башлый. Беркем белми. Шулай бит, ул балалар үзләре дә үсәргә мөмкин ялгыз гына. Ләкин хикмәте нәрсәдә? Мин аларның эшләрен тәнкыйтьләмим хәзер. Хикмәт кешенең бала теләвендә, малы булып. Баласы булган кеше мал тели. Шулай бит, бала күп булгач, мал кирәк аларны үстерергә. Шуңа күрә менә булар икесе бергә килгән вакытта кешенең тормышы түгәрәк була. Кешенең тормышы түгәрәк була. Ләкин соңгы вакытта әйткәнемчә, шулык чит илләрдә хәзер бездә дә шулык популяр. Мал булса да кеше бала теләми. Балага ашыкмыйлар шулай бит. Иң беренче нәрсә диләр? Башта карьера диләр. Карьера. Карьера тисеп калырга кирәк. Эшләп калырга кирәк. Аннан соң бала тугач, менә бу сүз үзе куркыныч. Бала тугач тормыш бетә дигән сүз. Атомный бомба төшкән кебек, шулай бит.
Бала туганчы яшәп калырга кирәк, эшләп калырга кирәк. Анда белмим, үзең өчен яшәп калырга кирәк, ял итеп калырга кирәк. Бала тугач, ул бетте. Баштан ук бу кеше баланы проблема итеп кабул итә. Баштан ук. Менә шуның өчен дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә әйтә, ул дөньяның бизәкләре ди. Сез моны онытмагыз ди. Бу әйберләрсез сез бер вакытта да бәхетле булмыйсыз ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ләкин шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, балалар, алар безнең монсы инде мөселманнарга кыла. Беренчесе кагыла иде мөселман булмаган кешеләргә. Хәзер аятның икенче яртысы кагыла мөселманнарга. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал бақиятус салихату хайрун инда раббика савабан ва хайрун амала." Ләкин калган мәңгелек изгелекләр алар буларга караганда хәерлерәк ди. Ягъни дөнья өчен шул ук вакытта дөнья дип, бала дип монсы безгә кагылганы. Ахиратны онытмагыз ди. Аятның беренче өлеше кагыла хәзерге шулай бит мөселман булмаган кешеләргә, икенче өлеше кагыла мөселманнарга. Кай вакытта мөселманнарның балалары булып, алар Аллаһ Тәгаләне оныталар шушы балалар өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иннал валада мабхалатун мәҗбанатун." Балалар безне саран итәләр һәм куркак итәләр ди. Балалар безне саран итәләр һәм куркак итәләр. Ничек итеп? Синнән берәр кеше садака сорап килсә, син нәрсә дисең? Бар кит әле мондан, минем дә 5 балам бар дисең. Сине балалар саран итә. Акчаң булса да хәзерге вакытта кисәңдә, син әйтәсең, минем 5 балам бар, өйдә көтеп утырам мине. Бар кит әле мондан дисең. Белмисең, ярдәм итмисең. Һәм куркак итәләр, мөхтәрәм кардәшләр. Әйтик, мәсәлән, пожар яна берәр өйдә. Тегендә кешеләрне коткарырга кирәк. Син анда сикерәсеңме? Син әйтәсең, 3 балам ята өйдә. Аларны кем ашатыр, кем карар дисең, шуңа күрә әнә башкалар кирсен дисең утка. Берәр кеше суда бата, сикерәсеңме? Син әйтәсең, юк, минем балам бар дисең. Мин анда сикермим дисең. Балалар безне, мөхтәрәм кардәшләр, саран итәләр һәм куркак итәләр. Менә шушы, әгәр дә шулай карасак, һәм күп кенә мөселманнар кызганычка каршы менә шушы аятның икенче яртысына хәзер каршы киләләр. Шуннан да балалар үстерәсе бар дип, кай берәүләр балалар үстерәсе бар дип хәрәмгә керәләр. Гынахка керәләр. Шулай дип әйткәннәре дә бар. Балаларым мохтаҗ булмасын дип кеше керә хәрәмгә. Гынахлы юллар белән акча эшли, процентлар ала, процентка биреп тора, кемгәдер акча түләми. Ягъни иң мөһиме шулай бит аның гаиләсе бай булсын. Менә әгәр дә карасагыз, әйтик анда бер фирма үзенең хезмәткәрләренә акча түләми ди. Акча түләми. Я булмаса эшләтте, кидайтты, акча бирмәде, түләмәде. Шул кешенең өенә кайтып карасагыз, аның өендә балалары ач утырамы? Аның өендә балалары ач утырмый. Ул үзе съемный квартирада яшиме? Юк. Ул үзе начар машинада йөриме? Юк. Хикмәт нәрсәдә? Башка кешенекен алса ала, түләмәсә түләми, аның балалары бала түгел. Вот моның баласы бала. Моның гаиләсе гаилә. Моның хатынына шубы да кирәк, машина да кирәк, ял итәргә дә кирәк. Моның балалары укырга тиеш яхшы мәктәпләрдә. Моның балалары йөрергә тиеш шофер белән, автобуста ярамый. Менә тегеләрнеке бала түгел. Менә шуңа күрә кай вакытта балалар үстергән вакытта кеше гынахка да кирип китәргә мөмкин. Минем балалар үстерәсе бар дип. Бу очракта элекеге сахабаларның хатыннары шулай дип әйтә торган булганнар. Ирләре идән чыгып киткәндә бар эшләди. Ләкин хәрәм акча алып кайтма игә дип әйтә торган булганнар хатыннары. Чөнки без түзәбез ачлыкны да ди. Ләкин хәрәм малны түзә алмыйбыз ди. Шулай ди. Хәзерге вакытта киресенчә әйтергә мөмкиннәр шулай бит. Син җибегән, урлый да белмисең, чумара эшли белмисең, эшкә барасың, зарплатага яшисең, кем инде син? Шулай дип әйтергә мөмкиннәр. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, динебез, аның асылы әлбәттә инде мөһимрәк.
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Тәзәвваҗул вадудал валут." Иләнегез матур хатыннарга, матур дигән сүз, ягъни үзләренә карата ала торган хатыннарга һәм бала таба ала торган хатыннарга. Ике сыйфат. Ул хатын кыз үзенә каратырга тиеш. Яшерен батырын түгел, шулай бит. Кайбер хатыннар белән яктыйсың, потому что должен. Шулай бит. Кайбер хатыннар белән яктыйсы килә. Шулай бит инде. Монда бит инде без бала чага түгел, шулай бит инде. Әнә бер Халид утыра монда, бер нәрсә аңламыйча. Кайбер хатыннар белән яктыйсың, якларга тиеш булганга күрә, шуңа күрә анда график шулай бит. Атнага бер тапкырма анда, айга бер тапкырма. Кайбер хатыннарны яратасың килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Яратасы килгән хатыннарга иләнегез" ди. Һәм бала таба торган хатыннарга иләнегез ди. Ягъни бик мөһим хатын кызның бала таба алуы. Ул матур гына булырга тиеш түгел, шул ук вакытта бала да таба алырга тиеш. Махсус рәвештә бала тапмый торган хатыннарны эзләргә кирәкми. Нәкъ менә шушы баласы булсын дип тырышырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Фа инни мукафирун бикумул умама яумал кияма." Мин ди куанырмын ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, сезнең күплегегез белән кыямәт көнендә ди. Чыннан да Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллямнең өммәте иң күп санлы өммәт булып санала. Менә хәзер җир шарында христианнар белән мөселманнарның саны чама белән бер тигез. Ләкин христианнар хәзергеләр, алар Гайса алейхиссәламгә иярүчеләр түгел. Шуңа күрә Гайса алейхиссәламның үзенең өммәте аңа ияргән өммәт. Ул бик әз. Ул бик әз. Ул Гайса алейхиссәламнан соң беренче 100, 200, 300 ел гына булган өммәт ул, кавым. Калганнары аңа иярүчеләр түгел. Калганнары инде аның адашучылар. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллямгә иярүчеләр миллиард ярым саналса хәзер җир шарында, аларның күпчелеге Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллямгә хаклык белән иярүчеләр. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Мин сезнең күплегегез белән горурланырмын кыямәт көнендә." Ягъни без мөселманнар тырышырга тиешбез, балаларыбыз булырга, шушы балаларны үстерергә һәм дә инде ислам динен, мөхтәрәм кардәшләр, яңа мөселманнар белән байтырга. Яңа мөселманнар күбрәк булган саен безнең өчен шулай бит ул хәерлерәк. Ләкин баланы табу белән генә түгел шулай бит. Баланы аны үстерергә һәм тәрбияләргә кирәк. Менә монысы бик мөһим. Хәзерге вакытта балаларны кешеләр үстерәләр, тәрбияләмиләр. Үстерәләр хайваннарны. Үстерәләр хайваннарны. Ашаталар, эчертәләр, асларын җыштыралар, җыласалар, шулай бит, авырсалар, дәвалыйлар. Бу хайваннарны үстерүнең усулы. Кеше баласына кирәк тәрбия. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Ма мин мәулудин илля юладу алал фитра." Һәр бер бала да туа фитра белән ди. Фитра ягъни ул аның тумыштан килгән, әйтик, чисталыгы, естество. Һәр бер бала да туа бер чисталык белән. Аларның иманнары 100% балаларның. Менә бала дөньяга килгәндә, уйлап карагыз әле, ул бер нәрсә турында да борчылмый. Дөньяга килгән вакытта бала борчылмый, миңа ашарга булырмы икән ди. Ул теге башын чыгарып карый да, "О" дип кире тыгып куймый бит. Проблема икән монда ди. Ул дөньяга туа. Коркып тормый шулай бит. Дөньяга килә. Аның якин, Аллаһы Тәгалә аңа ризык бирә ди. Дөньяга туу белән ананың күкрәгенә сөт төшә. Аллаһ Тәгалә аңа ризыгын бирә. 2 елдан соң шушы күкрәктән айыру белән Аллаһ Тәгалә аңа башка ризыгын бирә башлый. Баланың якин 100%. Бала, мөхтәрәм кардәшләр, гел яхшылыкка омтыла. Бала омтыла чисталыкка. Бар тик безгә менә шушыны саклый белергә кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Бала туа чиста булып ди, ләкин аннан соң фәабаваху юхавиданихи ау юнасиранихи ау юмаджисанихи." Аннан соң
ата-анасы ул баладан ясый. Христиан, яхуд, я булмаса мәҗүси ди. Бала туа икән Аллага ышанып, чип-чиста иман белән. Әти-әни аны бозмаса, әйбәт була. Менә без мөселманнар баланы үзгәртмибез. Без аны ничек туган шулай сакларга тырышабыз. Аның чисталыгын саклау безнең максат. Бер нәрсәне дә үзгәртмәү. Менә бу ислам диненең нигезе. Аллаһ биргән әйберләрне үзгәртмичә саклау. Үзебезне, балаларны якын тирәне. Менә бу ислам диненең мөхтәрәм кардәшләр принцибы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Кама тантаҗул бәһимәту бәһимәтән җамга". Бер вакытта да ди бер хайваннан китек хайван тумый ди. Ләкин туганнан соң ди, "Хәл тухисуна фиһа мин җадга", туганнан соң сез аларның кылакларын кисәсез ди. Менә этләр була бит, породистый этләр. Сугышучы бойцовский этләр. Аларның кылакларын һәм кыйрыкларын кисәләр. Ләкин аларның балалары туа шулай ук кылаклы һәм кыйрыклы булып. Бу нәрсә дигән сүз? Бу димәк Аллаһы Тәгалә нәселне бирә чиста итеп үзгәрешсез. Нәсел чиста килеш туа, аны бары тик бозмаска кирәк. Шушы матурлыкны саклый белергә кирәк. Шуңа күрә әти-әни истендә зур җаваплылык. Әгәр дә бала начарлыкка өйрәнсә, начарлык эшләсә, димәк аны аңа өйрәткән әти-әнисе. Һәм әти-әнисе шуның өчен җавап бирәчәк. Шушы баланы чиста итеп, иманлы итеп сакламаган өчен. Мөхтәрәм кардәшләр, рус телендә дә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о правах детей. Не секрет, что в последнее время об этом говорят очень часто и много, но СМИ, средства массовой информации, такая вещь, что они популяризируют ту или иную тему, когда им это выгодно. А проблема детей, она существовала всегда. Всегда. По статистике в России каждые 5 дней семья убивает своего ребенка. В России каждые 5 дней один ребенок умирает от насилия своих родителей. Не от соседа, не от чужого дядьки какого-нибудь, о котором сейчас говорят: оберегайте своих детей, вокруг школы педофил, вокруг садика педофил, там везде сразу же распространяются сообщения об этом в разных группах, в социальных сетях, но нигде не говорится: осторожно, родители. Правильно? Осторожно, родители. Ребенок сегодня получает удар оттуда, откуда даже не подозревает. От своих родителей, которые породили этого ребенка и которые в первую очередь должны о нем заботиться. Вот пару дней назад арестовали семью, мужа и жену. Они хотели ребенка своего убить. Что они сделали? Сначала они попытались ребенка задушить. Сначала. Потом они попытались ребенка утопить. А потом ребенок все равно еще был живой, выкинули на мороз, где ребенок в конце концов и замерз. Это родители, отец и мать вместе это делали. Их арестовали, сейчас им грозит вплоть до пожизненного наказания. Дорогие друзья, есть также момент, когда вот недавно только, да, мать убила своих детей. Чем они мотивировали? Они говорили, что у них не хватает денег на воспитание или же на рождение детей. Они мотивируют это финансовыми положениями. У кого-то голова не совсем в порядке, у кого какие. Но тем не менее, дорогие друзья, страдает ведь вот этот невинный ребенок. Если посмотреть, конечно же, на все это говорит о том, что человек совсем уже оскотинился. Но это слово комплимент для человека, для такого человека. Почему? Потому что ни одно животное своего ребенка не убивает, кроме свиньи. Кроме свиньи. Когда свинья рожает своих детей, поросят, если рядом не оказывается человек, то свинья съедает своих поросят.
Поэтому на свиной ферме дежурит человек. Когда вот свинья должна родить, например, дежурит человек, чтобы взять поросенка и сразу же дать титьку свиноматке. Иначе свинья просто съест своих детей. То есть люди превращаются потихоньку вот в это животные, которые убивают своих детей. Остальные животные, будь то коровы, будь то птицы, они все защищают своих детей. Даже слоны. Даже слоны. Один раз показывали, как маленький слоненок в Африке утонул, застрял в грязи. Что сделали? Мать зашла туда, в эту грязь, схватила за хобот слоненка своим хоботом, а остальные слоны в цепочку выстроились и тянут за хвост эту слониху. Вы представляете? Здесь человек пытается утопить своего ребенка сам, а там слониха пытается спасти своего слоненка. Хотя по законам джунглей этот ребенок для слона это проблема. Потому что если нападет какое-нибудь животное, этот слоненок будет задерживать слониху. Надо убежать быстрее. То есть надо избавляться от ребенка, по сути дела. Животный инстинкт должен подсказывать именно вот это. И это говорит о том, что животные не живут по инстинктам, а живут по внушению Аллаха Тааля. Аллах Тааля говорит им защищать своих детей. Даже курица. Например, когда утка не высиживает свои яйца, засовывает утиные яйца под курицу. И они вылупляются. Но утята вырастают и бегут к водоему. Правильно? Утки там плавают, а курица, бедолага, она же не знает, что это не ее ребенок. Оттуда же все вылупилось, да? Снизу. И бегает вокруг озера, пытается как-то помочь своим утятам. Но те-то плавают, им ничего не будет. А курица же об этом не знает. Пытается даже чужого ребенка спасти или помочь. Что человек? А человек вот так вот. Человек не курица. Мы говорим, да? Женщина обзываем курицей. Это комплимент. Это комплимент. Получается, современной женщине, которая хочет убить своего ребенка, это получается комплимент. Не говорите так женщинам. Вот поэтому, дорогие друзья, конечно, естественно, я не умаляю здесь вины и отцов, не подумайте. Дорогие друзья, есть следующий способ избавления от детей – это аборт. Раньше убивали живьем ребенка, и сейчас живьем убивают, мы видим. Но еще убивают аборт. Иногда люди такие доводы приводят. Однажды мне звонит одна семья и говорит, у нас, говорит, третий ребенок, но мы, говорит, скорее всего, говорит, не сможем поднять этого ребенка. Я говорю, а почему вы так решили? Почему вы так решили? Когда вы спали со своей женой, вы же допускали, что она может забеременеть? Может. Вот она забеременела. То есть вы хотели получить удовольствие, а результат от удовольствия тоже надо. Любишь кататься, люби и саночки возить. Это первая логика, которая у нас есть. Это первая логика. Второе, это то, что Аллах Тааля дал вам в дар. Это подарок Аллаха. Как вы его вернете обратно? Жизнь – это дар Всевышнего. Мы даем друг другу неживые вещи. А ребенок – это живое. Это дар Аллаха. Это наивысший дар Аллаха. Потому что что-то живое мы друг другу дать не можем. И как мы можем от этого отказаться? И люди еще говорят, вот мы не планировали ребенка. Мы сейчас планировали построить дом, поменять машину, съездить отдохнуть. Этот ребенок сейчас мешает нам вот этим планам воплотиться в жизнь. Вы вот эти слова прокручиваете у себя в голове, да? То есть мы должны убить этого ребенка, чтобы построить дом. Или купить машину. Или съездить в Гоа. Это логика человека. И, дорогие друзья, эта логика, к сожалению, она понимается в обществе. Одобряется в обществе.
И аборт спокойно можно сделать. Дорогие друзья, Аллах Та'аля в Коране говорит: Бисмилляхи рахмани рахим. Я аюхаллазина аману ку анфусакум ва ахликум нара вакудуха насу валь хиджара. О те, которые уверовали, оберегайте себя и своих близких от огня, которому служат дровами люди и камни. Огонь будет пожирать. Дрова для этого огня, который будет в судный день, это сами люди и камни, которые туда кидают. Но человек должен оберегать себя и своих родных, близких от этого. И поэтому, дорогие друзья, мы должны ответственно относиться к своей семье. Аллах Та'аля не зря сказал: себя и свою семью. Спасайте себя, правильно отнесясь ко всему, что нас окружает, и спасайте свою семью. Спасать свою семью — это значит воспитывать их. Воспитывать детей, воспитывать жену, воспитывать мужа. Все это относится к спасению себя и своей семьи. Вот что мы должны желать для своих детей. Спасение. А человек, который хочет избавиться от этих детей, конечно, он их спасает? А были сумасшедшие в Америке, которые убили своих детей, говоря, что этот мир слишком жесток для них. И отправляли их в мир лучший. Но я согласен, что они в раю будут. Согласен? Но лучше, конечно же, чтобы они были воспитанными и приносили пользу обществу, и потом вошли в рай. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Куллюкум мас'улюн ва куллюкум мас'улюн ан рагиятихи». Каждый из вас ответственен, говорит пророк, саллаллаху алейхи, за свою паству. И каждый из вас, говорит, это пастух. Куллюкум раги. Мы все пастухи. У нас у всех есть подчинение кто-то. Разве если ты пастух, например, ты хочешь, чтобы твое стадо умирало? Я работал пастухом. Мы коров пасли. И мы очень переживали, если корова даже болела, а не то, что умирала. Это, во-первых, платить же надо потом за эту корову еще. Ответственность какая большая. Мы просто беспокоились о том, если она заболеет, не говоря о том, что она может умереть. Зачем нужен пастух? Чтобы защищать это стадо. И отец и мать, которые являются пастухами своим детям, если они будут обращаться со своими детьми как попало, даже хуже, чем со своими животными, как это можно объяснить? Никак. Это никак нельзя уже объяснить. Это отношение даже хуже, чем к животным получается. И пророк саллаллаху говорит: «Фаль-имаму рагин ва мас'улюн ан рагиятихи». Имам, он говорит, пастух и отвечает за свою паству. У имама есть махалля. «Вар-раджулю рагин ва мас'улюн ан ахлихи. Ва хуа мас'улюн ан рагиятихи». И у мужчины, говорит, есть своя паства. Это семья, жена, дети, родители престарелые. И он говорит, будет отвечать за них. И даже женщина, говорит, в доме мужчины тоже отвечает за что-то. За что она отвечает? Она отвечает за имущество мужа. Она отвечает за детей, за воспитание детей. Нельзя думать, что только мужчина отвечает. Отвечает и женщина. И даже, говорит, слуга, который работает у какого-нибудь человека, тоже отвечает за его имущество. Это говорит о том, что даже наемный рабочий отвечает за имущество. Например, каменщик берет кирпич, кладет, берет, кладет. Например, неправильно ломает кирпич. Он отвечает за это. Потому что если он неправильно ломает, он может перебить целый поддон, чтобы поставить один кирпич прямо. Потом звонит хозяину, кирпич закончился, а там лежит груда кирпича сломанного. Он отвечает за это. Иногда, когда спрашиваешь рабочего, я однажды спросил, я говорю, вот надо сделать вот это, вот это. Я говорю, сможешь? Он говорит, а что в этом трудного?
И я сразу же подозреваю, что этот человек, что-то он недалекий человек. Если он легко относится так к работе, а что это в этом, говорит, трудного? Во-первых, значит, он никогда с этим не сталкивался. И во-вторых, он будет к этому относиться неответственно. Он отвечает за это. Даже если ты наемный рабочий, и у тебя имущество, которое ты покупаешь за чужие деньги, ты отвечаешь за это. За трату, за исраф. Поэтому Пророк ﷺ сказал, здесь многоточие, да? Он говорит: «Факуллюкум рагин вакуллюкум мас'улюн ан рагиятихи». Каждый из вас пастух, и каждый отвечает за свою паству. Все отвечают. Все за что-то отвечают. Даже ребенка надо приучить к ответу и говорить: вот новые штаны, не испачкай, не порви. Даже ребенок отвечает за свою одежду, которую сейчас он носит, за еду, которую сейчас ребенок кушает, сидит, во все стороны бросает. Да? Надо приучать ребенка к ответственности уже. Все мы ответственны за все это. Дорогие друзья, также Аллах Субханаху ва Тааля говорит, воспитание детей относится туда же. Бисмиллахи рахмани рахим. Фааким ваджхака лиддини ханифа. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Аллах Тааля говорит: направь лицо свое в религию единобожия. То есть ты должен поклоняться единобожием, говорит Аллах Тааля. Это, говорит, естество Аллаха, фитра, который Он наделил людей, и эту фитру нельзя менять. И это сильная, совершенная религия, но многие люди об этом не знают. Наши дети, которые приходят на этот свет, они приходят чистыми и с естественным иманом, со своим естеством. На самом деле ребенок может научить взрослых очень многому, если слушаться ребенка. Если слушать ребенка, что делает ребенок, да? Можно научиться очень многому. Потому что он чистый. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, нюхал своих внуков и говорил: «Хума райханани миналь джанна». Они, говорят, пахнут запахом рая. Действительно, маленькие дети, у них есть особый запах. Кто-то говорит, это запах материнского молока, но этот запах рая. Этот запах рая, дорогие друзья. Даже я чувствую это, а я запахов не чувствую вообще. От рождения я запахов не чувствую. Не пользуйтесь только этим. При мне не... Запах мускуса, запах духов, запах туалета я не чувствую. Но запах детей, он ощущается. Потому что ты ощущаешь его не только носом, ты ощущаешь его сердцем. Вот поэтому это естество. Дети приходят чистыми в этот свет. Возможно, они своей чистотой хотят нас очистить. Когда женщина рожает ребенка, она избавляется от всех грехов. Знали об этом? Когда женщина рожает ребенка своего, она избавляется от всех грехов. Поэтому женщина, которая только что родила, она светится. Если посмотрите, она светится. Она до этого была красивой, фигура там, туда-сюда, да? Сейчас уже, конечно, вены на ногах появились, зубы испортились от беременности, немножко лишний вес появился, она родила, но она светится. Она светится другой красотой. Потому что она очистилась от всех грехов. Если она умрет при родах, она умирает смертью шахида. Женщина. И вот женщина, которая делает аборт и не хочет детей, она не хочет, чтобы Аллах простил ей грехи. Как это можно понять? Никак. Аллах Тааля хочет ее очистить, дав ребенка. И вот это естество, которым Аллах Тааля нас и очищает. Дорогие друзья, также Пророк саллаллаху алейхи сказал: «Ля тадгу аля анфусикум». Не делайте дуа на себя. То есть не проклинайте себя. Каким образом? Будь я проклят, да? Мы иногда же говорим: ах, я там дурак, идиот, там, туда-сюда, да? Не говорите, говорит, себе так, потому что это как молитва идет. Мы же часто это делаем. Вот я сейчас понял, откуда у меня мои проблемы. «Валя тадгу аля аулядикум». Не проклинайте своих детей, не делайте дуа.
Своим детям говорят, да, будь ты там такой, там, сякой, там и так далее. Нельзя говорить своим детям так, таким образом. «Валя тадгу аля амваликум» и не проклинайте свое имущество. Мы же тоже говорим так, когда машина ломается. Будь проклят тот час, когда я впервые сел, да? И так далее, и так далее. Утиль, кто так научил делать там и так далее, криворукие и тому подобное. Не ругайте, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. «Ля туафику мин Аллахи са'атан юс'алю фиха ата'ун фаюстаджабу лях». И, возможно, говорит, у Аллаха будет время, когда все молитвы принимаются, а вы будете молиться как раз в это время. И все молитвы примутся. Вы скажете, какой я дурак там такой, если ты станешь дураком. Ты скажешь, вот мои дети там такие, там сякие, все, они станут такими. И у тебя машина будет всегда утиль, если будешь постоянно так говорить. Вот поэтому надо всегда, говорит, делать хорошие дуа. Даже за своих детей, непослушных даже за своих детей. Однажды у одного человека были непослушные дети маленькие. И все говорили, скорее всего, говорит, вырастут бандиты. Но дети выросли и стали хорошими. И спросили, как? Зачем? Почему они такие? Просто, говорит, тогда хулиганили. Я, говорит, всегда им говорила, да будет на вас милость Аллаха. Аллахның рахматы болсын сізге. Вот так я их ругала, говорит. То есть она не... Или мать там, отец, да, не ругали их по-другому. Они говорили, наоборот, Аллахның рахматы болсын сеңа. Жәннетке кірсәңер ары. Да? И когда ругаешь таким образом, Аллах принимает молитвы, и все. Вот таким образом, дорогие друзья, мы должны относиться к своим детям. Сейчас очень важный этап в исламской умме в нашей стране. Мы первые мусульмане, которые, к сожалению, не получили с детства исламского воспитания. Мы кушали и харам, бывало, да. Не зная об этом, родители давали. Кто-то из нас даже пробовал спиртное. Очень редкие, наверное, но пробовали. Кто-то курил когда-то. Один раз, наверное, да. А вот наши дети — это уже другое поколение, дорогие друзья. Это уже дети мусульман, которые уже кушают материнское молоко. Мама, которая кушает только халяль. И они уже с детства получили мусульманское имя. Они с детства за акику им зарезали, вовремя им обрезание сделали, не в 36 лет сейчас, да? И поэтому эти дети, они сейчас растут в чистоте. И наш долг вырастить новое мусульманское поколение, чистое. Наша цель сейчас — не дать ребенку все то, чего у нас не было. У нас чего не было? Иномарок не было, отдыха не было, да? Наша цель — дать ребенку то, что у нас не было в воспитании. Я с 3-летней девочкой сижу, разговариваю в маджлисте. Вот мы сейчас туда поедем. Я говорю, о, там море хорошее. Нет, говорит, море, мне говорит, Болгария больше нравится. Говорит, 3-летний ребенок. Он уже все повидал, все страны. Сидит и сравнивает, какой курорт получше. Это за сколько раз в год надо ездить, чтобы 3-летний ребенок помнил, куда он ездил. Мы должны дать ребенку не это сейчас. Годовалого ребенка тащим в Египет, да? Пускай море посмотрит. Море для него сейчас это ванная. Мы должны дать ребенку воспитание. Воспитание именно правильное, мусульманское воспитание. Вот тогда ребенок будет расти правильно. Дорогие друзья, я не зря сегодня рассказал эту тему. У нас у одного брата родился ребенок. Он устраивает пир, акику, так скажем. Вы видели, наверное, там. Плов готовится на улице. Поэтому, когда намаз закончится, не спешите уходить. Вот там рядом с блинной готовится плов. Туда идите, получите свою долю от Всевышнего, да? Имам Гали, радийаллаху анху, говорит, пропитание ризак, говорит, бывает 2 видов. Первое пропитание — это который сама бегает за тобой. Пропитание. Ризак, то есть имущество само бегает за тобой. Второй вид пропитания, когда ты бегаешь за риском. Утром выходишь, работаешь, ищешь пропитание. И вот, говорит, первое пропитание, говорит,
это милость от Аллаха, которая сама к тебе приходит. А второе пропитание — это справедливость Аллаха. Потому что ты бегаешь, стараешься, и Аллах Тааля тебя вознаграждает. Поэтому нельзя забывать вот об этих двух милостях Аллаха Субханаху ва Тааля. Это, наверное, первый вид, да, когда вы пришли на намаз, и еда бегает за вами. Вот поэтому не забудьте, не проходите мимо. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم وسميع الدعاء.